Гомер үтһен, сәс агарһын, тик йөрәккә кырау төшмәһен. Килер көндәреңә тик тазалык һәм шатлыктар гына өстәлһен дип Башкортстан 24 каналында сираттагы ихлас күңелдән тапшыруын башлайбыз. Барлык иҗади төркем исеменнән һездә мин Гүзәл Ишкинина сәламләйм. Куйган максаттарыгыз, теләктәрегез буйымга ашһын, тормышыгызда мөгъҗизәләр, көтелмәгән кызыклы очрашулар, танышулар күбрәк булһын дигән теләкләребезне yetkерәбез. Хәтерегезгә төшереп үтәм, программа атнага 2 тапкыр эфирга сыга хәзер. Шәмбе көндезге өстә, якшәмбе көндезге өстә киске етерә кабатлап карай аласыз. Сездән хаттар һәм видео котлаулар көтеп калабыз. Белешмәләр өчен телефон 216 38 89.